Сәлам, сезнең белән бүген мин. Бүген без караячакбыз Татарстан турында хәбәрләр. Татарстан, татар дөньясы, бар шундай әйберләр турында инде. Минем мондый, бик дәрәҗә юк. Хәбәрләр әйтергә мин, журналист түгел. Шуңа күрә бик матур булмаячак. Мин бер-ике тапкыр әйткәнем бар инде мондый, э, темалар үземнең каналымда, ләкин бик, күп сөйләмәгән идем инде алар турында. Әйдәгез башлыйбыз яңадан аны. Миңа кызык хәзер Татарстанда яшәмәгәч, Татарстан турында укырга. Беренче безнең, хәбәр ул Камал театрында премьера. Сүзсез гашыйк Кәрип. Иң мөһиме ачык йөрәк белән килегез. Лермонтов әсәре буенча ахрысы бу, Лермонтов әсәре буенча либретто язарлык кешене үзебездә таба алмадыгызмы соң, Камаллар? Аңлавымча, актер Андрей Щеткин турында сүз бара. Ул профессиональ актер, нәрсәдер. Э, Аңлашылмыймы? Укымыйча. Әйдәгез укыйк, эм, барысын. Абау, әстәгъфир. Нинди реклама. Гашыйк Кәрип. Кемнең әсәре икән ул? Тик. Лермонтовныңкы икән. Алайса кызык түгел, дуслар. Әйдәгез икенче хәбәргә барыйк. Безнең хәзер, тагын бер каналлар бар. Әйдәгез, икенче каналны ачыйк. Тагын нинди хәбәрләр булды бездә? Иртәгә Биектау районының Айбаш авылында төзекләндерүдән соң уникаль агач мәчет ачылачак. Мин үзем Биектаудан, шуңа күрә кызык. Менә мондай булачак ахрысы ул. Ярар, карарбыз нинди була. Монда ураза догалары турында. Аннары нәрсә? Каты салкыннарда, көчле кар бураннарда вафат булып кешегә авырлык китермәсәм иде. Авылыбызда көздән бирле зират тирәсендә тынлык иде. Шушы көннәрдә ул тынлык бозылды. 57 яшьләрдәге күршебез вафат булды. Соңгы юлга озату дигәннәре шөкер авылда проблема түгел. Зират каршыбызда гына булса да, капкасы тау өстендә. Шуңа күрә юлны андый чакларда тау өстеннән басу читеннәр ачалар. Күңелсез хәбәр. Монда Миңнеханов, ниндидер машина Кытайда иртә. Соң Рамазан фест буларның. Тагын нинди хәбәрләр карый алабыз без? Әйдәгез карыйбыз, нәрсә яза безгә, безнең таба алмыйм. Фәүзия Байрамованы табырга тема, менә милләт хәбәрләре. Так, карыйбыз. Монда Чингисхан турында бик кызык түгел. Нинди хәбәрләр бар? Ураза бәйрәме котлы булсын. Хәзер ураза бәйрәмнәре, сездә дә котлы булсын. Сез тотсагыз Рамазанда, Рамадан айларын, Рамадан Кәрим. Аннарысын тагын бер кызык әйбер, Лисан татар дигән, якынлашып, килүче ураза бәйрәмнәрне уңаеннан Рамазан белән хушлашканчы, сезгә иске татар теленнән Лисан татар эксперименталь тәрҗемәчесенең яңа версиясын тәкъдим итәбез. 20 бит. Бу тәрҗемәче шундый. Сез, әлеге татар, алар гарәпчә язылган ич инде. Татар-гарәп, лифында. Кызыгыймы? Шулай скан ясыйсың да, аннарысын ул тәрҗемә ясый сиңа. Э, Кызык технология, чөнки безнең китапларыбыз да күп, гарәпчә, иске татарча язылган. Шуңа күрә әйбәт технология ул безнең өчен. Аннарысын, мәсәлән, минем бабайларның хатлары, алар
гарәпчә, иске татар телендә инде. Без аларны укый алабыз, бәлки кемдер укый белми, шуңа күрә аларга авыр булачак бу технология әйбәт һәм кешеләргә. Аннан соң тагын нәрсәләр бар безнең. Фәрит Мөхәммәтшин киткән иде әле. Аннан соң мин 45 яшькә кадәр татар телен белми идем. Рус районында үстем, өйдә татарча сөйләшмәдек. Исәнмесез һәм сау булыгыз дип кенә әйтә белә идем. Бу маңкорт. Карагыз инде бу балыкка. Минем әни әйтмешли, ул элек дәресләрдә шулай, балык дип әйтә иде кешеләргә, кем телне өйрәнә теләмәде. Мин элек бераз кринж дип уйладым шундай әйберләрне. Теге нишләп татар теле турында уйларга кирәк, ул шундай кринж кебек. Ләкин аннан соң мин үземне үзгәрттем. Минем андай әйбер юк иде, ләкин ничектер андай әйбер сизелә башланды. Качан? Миңа ошамый башлады ничектер тел. Андай әйбер дә булмады инде ул. Мин тотмадым. Менә шулай гына. Бик, оялдым, качан әни әйтте теге: «Балыклар булмагыз, сез маңкортлармы әллә?» Шулай аңламадым. Аннан соң хәзер мин, уйлагач, ул шундый әйбәт менә татар телен, минем культураны, минем телне шулай, э, яхшы якка үстертте. Хәзер мин шулай саф татарча сөйләшә алам, чөнки, э, минем әни өйрәтте, ул гаиләдә тотынды, кулланды. Шуңа күрә мин үземне икенче культура кешесе, Ауропа я гарәп илләрендә хәзер, миңа җиңел шуңа күрә, чөнки, икенче әйбер булгач, менталитет минем, урыс телен генә белмәгәч дип әйтәм инде. Шуңа күрә, аның өчен бик рәхмәтле һәм, бар кешегә дә әйтәсе килә, гаиләдә татар телен калдырырга дип. Шуңа күрә бу озын спич булды. Татарстан Югары Советына сайлангач, Фәүзия Бәйрәмова, Марат, Мөлеков Мөлеков урысчадыр инде ул, һәм Татарстанның башка активистлары бүген утырышны татарча алып барабыз, икенче дәүләт теле. Татар телендә алып барасын, диделәр. Аларга татар телендә каршы сүз әйтә алмадым, сүзлек байлыгым юк иде. Ул вакытта Туфан Миңнуллин, Разил Вәлиев, Роберт Миңнуллин кабинетыма килеп, китапларны укырга биреп тора иделәр. Фәрит Хәйруллович, көзге янына басып, кычкырып укысагыз, татар телен өйрәнәсез, диделәр. Өйгә кайтып, көзге янына басып, кычкырып укый идем. Хатыным: «Нәрсә эшлисең?» дип аптырый иде. «Татар телен өйрәнәм», дип җавап бирдем. Өйрәндем дә, тормыш өйрәтә ул. Дөрес, Туфан Миңнуллиннар, Роберт Миңнуллиннар. Мин, Роберт Миңнуллин белән күрешкәнем бар бугай. Анысы да инде рәхмәт әнигә, чөнки шундый культурик әйберләрне, карый алгач, чынлата бик рәхмәт аның өчен. Аннан соң Татар шурасы безгә яза, ураза гаете мөбарәк булсын. Татар шурасы сезне изге бәйрәм белән котлый. Рәхмәт. Аннан соң тагын аларның монда пост. Монда күп инде әйберләр. Наильна Биуллин яза, Анталиядә зур татар ифтары узды. Төркиядәге иң зур татар ифтарларында 150дән артык милләттәшләребез җыелды. Әле аннарысын хәбәр бар иде бер. Хәзер карыйк әле аны. Сабантуй, Дубай. Дубайда Сабантуй үткәрелмәячәк. Алар үткәрмибез диделәр. Сабантуй. Бу соңгы елның ахырсы булган. Алар зуррак үткәрергә теләделәр, ләкин, Сабантуй булмаячак. Минем барасым килә иде. Булмый шул. Булмаячак бу юлы, сугыш башлангач. Тагын нәрсә, сөйлисе килә иде. Карыйк әле тагын бер каналны. Минем тагын бер хәбәр бар. Ул безнең нинди каналдан әле? Оныттым хәзер. 5 секунд. Табыйм гына.
Китмәгез, китмәгез. Так. Азатлык радиосы. Баймак эше фигуранты Зәки Ильясов колониядән чыккан, аның җәзасын ирекне чикләүгә алыштырганнар. Ам, 59 яшьлек активист булган инде ул. Активист дип, мин белмим, бәлки мондый кеше булгандыр, аны җибәргәннәр. Аннан соң тагын бер кешене җибәргәннәр иде дип ишеттем мин. Ансы татар, блогер кебек. Аның турында да ишеткән идем. Белмим кайсы каналда. Аннан соң бәлки әйтермен хәзер. Минем телефонымда сакланды ул. Ә, урысча булгач, сакламаганмын. Парвина Абузарова, чыккан. Ул блогерка булган, шуңа күрә әйткән инде ул: "Сугышка бармагыз" дип кешеләргә, анда эш юк безгә, кирәкле әйбер түгел дип, шуңа күрә аны утыртканнар. Хәзер чыгарганнар бугай аны. Аннан соң татар телен белү дәрәҗәсен билгеләүче проект эшли башлаган. Телем татар дигән сайт. Аны, институт ниндидер, Татарстанның эшләгән. Аннан соң соңгы көннәрендә без моны укыдык. Аннан соң ни күпме кеше үлгәнне карыйк, сугыш турында сөйләшкәч. 17,393 кеше үлгән. Бу, хәбәр әйбер буенча инде. Чәршәмбе буенча. Аннан соң тагын нәрсә? Бүтән, бик әйтәсе әйберләр юк. Миңа тагын бер кызык канал очрашты. Татар китаплары дигән. Менә аны укырга кызык. Аннан соң, мин тагын бер әйбер, күргән идем. Анысы да айфонымда калды. Тамал. Мин анда укыган идем. Гаяз Исхаки бугай. Минем, соңгы видеода топ 5тә ул бар иде. Ул, язучы. Гаяз Исхаки бугай. Һәм аның әсәре бар икән. Улуг Мөхәммәд дигән. Мин уйладым, Улуг Мөхәммәд ул Казан ханлыгының беренче ханы түгелме соң? Һәм ие ул шул икән. Аның турында AI язды инде ChatGPT. Һәм мин аңа карагач, ие чынлап та әсәр язган икән ул. AI кайбер вакытны ялган ич инде. Ләкин ие чынлап та ул әсәрне язган. Ул эмиграция вакытында язган. Шуңа күрә ул политик яктан да, шуңа күрә бәлки сезгә ошаса, языгыз комментарийларда. Сезгә кызык буламы? Мин, ул китапны укысам һәм ниндидер рецензия язаммы, я видео рецензия язсам, сезгә ничек кызыграк була? Рәхмәт караган өчен. Лайкларга онытмагыз, каналга язылыгыз. Гафу итегез инде бу бернинди эдитсыз булгач бу видео. Шулай гына. Сау булыгыз.